bugün ismim Kütüşi. Kütüşi şu manada nindidir yanlışır kütüşi, yanlış aşışlar kütüşi, yanlış ışıraşular kütüşi, hem nindidir mucize kütüşi. Barısı birge şulay kirip, işittir min uyladım. Min bugünden kino rejissör bulasım kile. Çünkü kino rejissör o dünyadaki en kızıklı profesya. O bütün bulan profesyalarını öz içine alır. Sen bulasın aktörda, operatorda, vraçta, tüzüşüde, maşina yürütüşüde. Если актер не несет энергию, это сразу заметно. И сами они. Нет, хорошо. Если үзегезгә яткан эш тапсагыз, не будет счастливее вас. Аны тәрҗемәсез аңларга тиешләр Франциядә, аңларга тиешләр Америкада, аңларга тиешләр Уругвайда тәрҗемәсез. Менә шундый кино ясалган, Татарстанда төшерелгән булсын, татарлар турында төшерелгән булсын, әмма аның теле, кино теле, ул тәрҗемәсез дә аңлашылырга тиеш димәкче. Ильшатның инде беренче эшләреннән үк ниндидер профессионализм күренә. Ягъни ул иң беренче чиратта картинаны көтә, матур картина. Ләкин әле ул бер яклап, минемчә, клипмейкер гына. Чөнки ул менә картинаны күрә, аны тоя һәм тамашачыга җиткерә. Ләкин киләчәктә аңа менә шушы картинадан тыш тагын да ниндидер эчтәлек өстәлсә иде. Һәм ул өстәрдә дип уйлыйм, чөнки дөньяга карашы нинди киң аның. Андый карашлы кеше инде ул иҗатында да менә бу тирәнлек чагылмый калмас дип уйлыйм. Һәм мин аңа бик ышанам, чөнки безнең татар киносы үсәргә тиеш. Менә шундый яшьләр килә, ул бер Ильшат кына түгел, ул мен татар фамилиялы, ләкин урыс теллеләр дә бар. Без ни өчен менә Ильшатка тукталдык? Беренчедән үзенчәлеге, икенчедән инде менә Балтач егете, үзебезнең егет, татарча яхшы белә. Тамашачы да шулай кабул итә аны һәм менә әле күрәс, һаман да чәй ишеп утыралар. Гомумән кемнеңдер уфуклары ачылып киткәндер. Кемдер үзенә ниндидер уйлар белән кайтып киткәндер, нәрсәдер алгандыр.